Nega? Endi gazetasi meselesini kesdim. Aslında işte uğraşılar. Nega bildim mikan anaga chiqishimizga qasradi. Sizga birdingmi? Nasıl? Nay. Ela bak bu sesi kazma. Ne basmadı. Решат Юсупов телефон. Делегаттарыбыз мында турда университеттер болгон айны почта. Anda sizin paketlerinizde var mı? Kulaklıklar var. Neyinizde var? Bas bana bir kere. Neyle arkadaşlarsan Программа Мен Садыков Ахат Талгатович Бугурстан шәһәреннән Оренбур өлкәсенә килдем. Бугурстанның иҗтимагый үзәгендә, Татар туган тел исемле иҗтимагый үзәгендә рәис булып эшлим. Үземнең эшем инде бу умарталар белән, аннары казылыклар ясыйбыз, итләр белән маташабыз, бөтен туганнарыбыз, братларыбыз, кияүләребез белән бергәләп эшлибез. Әміне умартадан бал жиярға була аны әлбәттә тормышка шыға сатырга да керек. Андый мөмкинлекләрегез бармы? Менә иң зур авырлыгы шул хәзерге көндә, бүгенге көндә шул балны кая булса куярга дип урнаштырырга. Шуның өчен мин монда килүем дә мөмкин булса инде, хәтта татарлар бит инде без үзебезне татарлар дибез. Без инде Казанга карыйбыз. Шул хәтта Рөстәм Нургалиевичнең үзенә әйтәсем килгән иде, очрашып, безгә ярдәм итегез дип. Бу инде акча өчен генә түгел, урынына куярга гына. Хәзер бик авыр хәл шул балны урнаштыру. Каян беләсез, белмим диде. Әле бу сезнең беренче килүегезме, яки өченче килүме инде бу? Бу күп килү инде минем монда. Юк, менә шушы эшмәкәрләр җыенына. Минем бу беренче килү. Димәк, элемтәләр ялгана чыгарла бирсә. Шундый үмиттә калабыз. Шундый үмиттә калабыз. Рәхмәт. Менә аларга басылган. Бик шундый. Хотя бы шунда вахтер янында. Вахтер янында. Кемгә кирәк минем сменада? Антмаксар. Ярыймы? Җиңел. Аня, рамис бар.